Исәнмесез? Сез барлыгыз да уйлагансыздыр, нишләп татарлар дип атала икән. Мин бу сорауга әйтергә тырышам. Онытмагыз, лайк куярга, каналга язылырга һәм коммент куярга. Бу видеоны күбрәк кеше карасын өчен сез аны дусларга да җибәрегез. Һәм лайкларны бар үзегезнең аккаунтларыгыздан калдырыгыз. Беренчедән, татарлар этник группа кебек ике яктан языла. Булгар теориясе бар һәм Алтын Урда теориясе. Булгар теориясе буенча безнең борынгы бабайларыбыз яшәгән Татарстан һәм якын республикалар янында, Идел, Булгар җирләрендә һәм алар шул Булгар халыгыннан килгәннәр күбесенчә. Ә Алтын Урда теориясе буенча без төрле этаплар үтеп халык кебек Алтын Урданың бетүеннән соң чыкканбыз. Һәм күбрәк бар төрки илләрне дә алабыз үзебезнең тарихыбыз белән. Терек каганатымы кебек илләр. Я шундыйрак бетәннәр. Чынлап та икесе дә дөрес. Бу безнең тарихи җирләрдә төрле халыклар килеп татар этник группасын җыйган. Күп халыкныкы да нәкъ шулай ук исемләр соң килә. Шуңа күрә кайберләр әйтәләр, нишләп татарлар ул ниндидер уйлап табылган исем, ләкин алар оныталар үзләренең исемнәре дә аларның исемнәре бик озак вакыт килмәгән. Ләкин мин татар булмас идем әзерләнмәсәм. Вики буенча татарлар 12нче гасырда монголлар империясы килгәннән соң бик күп татар исеме яңгырый башлый бу җирләрдә. Менә беренчесе ул. Кодекс Куманикус дип атала. Ул кыпчакларның кодексы булган инде. Ул булган Lingua la Franca кебек. Халыклар анда сөйләшә алган. Кыпчак теле ул күп халыкларның шул җирләрдә яшәгәне күрсәткән. Аларның телләрен җыеп, алар барысы да бер-берсен аңлый торган тел ясаганнар. Вакыт үтүе белән эшләтеп баруы исәнләнә. Бу кыңгы Венеция шәһәрендә Кодекс Куманиус 1330 елга карый. Менә шул кодекс буенча кыпчак теле әле 1330 елда яңгырый икән. Һәм нәрсәсе кызык? Бу кодекс Кырымда ясалган 14нче гасырда. Кырым татарының иң элекеге табылуы инде бу. Һәм менә монда бер кызык әйбер. Бу латында язылган стилендә һәм куман латин алфавитында барысы бер-берсе белән сөйләшергә җиңелрәк булсын дип. Бу беренче ягы. Ә менә икенче ягында булган куман һәм герман телендә. Менә сез монда күрә аласыз, ничек ул булган. Менә без төрки сайтта укый алабыз хәзер. Codex Cumanis, what has been prepared by Italian and German missionaries center, is an important resource for research of Northwest Turkic dialects. It is a dictionary of Kipchak, Cuman, Turkic, which is lingua francaise of the northern regions of Black Sea. Менә бу безнең өчен lingua la francaise шикелле булган. Һәм нишләптер ул анда икенче битендә бу кодексның германча, кыпчакчада ул нишләптер татар теле дип атала. Шулай дип без әйтә алабыз, 14нче гасырда да татар дип кыпчаклар үзләрен йөртә алганнар. Һәм бу эзләү безгә күрсәтелә vocabulary of Codex Cumanis with Kazan Tatar and Kırım Turkic dialects. Безнең Казан татарларының һәм Кырым төрки диалектларының һәм Кырым татар телләрен үсүшен, аларның тарихи нигезен күрсәтә инде. Менә шундый кызык әйберләр бар. Кодекс Куманикусның менә шул китап Будапешт 1880 елда язылган. Менә бу биттә сез күрә аласыз, менә мондай язымлыкны. Бу латинча. Cumanorum rege Stefano ike in Hungarium reseretum sum dusem itidem Tatar nominat. Rex autem Stephanus dilegibit Cumanos tunc temporis quarum dux nomine Tatar. Татарча була булай. Татар исемнәре. Ләкин Стивен патша ул вакытта Куман кешесе булган, аның лидеры татар дип аталган, ул император урынын килгән. Ул вакытта да ниндидер татар исемле, татар дип әйтә торган хан булган икән ниндидер. Шул кыпчак халыклары Куманос дип атала торган латинча үзләрен татар дип әйтә алганнар. Бу күбесенчә шундый миссионер китап төрки халыкларга христиан динен таратыр өчен. Сез аны күрә аласыз. Төрле тәрҗемә сүзләр инде монда. Моның турында яза Питер Голден, ул төрки халыклар белән эшли. Монда языла: Иисус Христос бит тиленчә татарча кударыйча ол керетем барса илне кударатасы. Jesus Christ in the language of a book in Tatar is the savior, that means the savior of all people. Татарча дип тагын менә монда сүз бар. Питер Голден яза Новгородта татарча тел дип атаганнар әле 15нче гасырда Куман телене.
Коробейников нәрсә дип яза. The very name Кыпчак was eventually replaced by Tatar. Кыпчак исеме татар исеме белән алыштырылган дип языла. Һәм бар менә шул җирләре Алтын Урда белән тотылган. Ике партында ул Куман дип язылса, соңгы бүлекләрдә ул инде языла татар дип. Татар тел. Күрә алабыз менә мондый сүзләрне. Хасан күрде Херодес ки алдаларын аны татарлар юракланды. Бу тәрҗемә ителә. Ирод күргәч татарлар аны ялганнан соң ул аларга явызланган. Шуңа күрә күп карталарда 15-16 гасырларда кайбер җирләр Тартария дип атала. Менә сез аларны күрә аласыз. Астрахан, Казан, җептер бу җирләр Тартария дип аталалар. Менә монда да бу картаның исеме Тартария. Бу 16 гасырдагы карта. Менә сез монда күрә аласыз Булгар шәһәрләре, менә Нагай Тартар урдасы, менә Калмык тартарлары. Сез беләсездер, без әле Литвада да күп татарлар булганнар дип. Идел буенда, Сибирдә, Астраханда, Кырымда, Буҗак дип язылган монда. Шуңа күрә үзегезне саклагыз, булык бердәм. Шулай иттереп бетерәбез. Сез хәзер аңлыйсыздыр инде, нишләп без шулай аталабыз икәнне безне. Сау булыгыз.